Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидениесін қарайсыз. Яңалықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Бу атнада җирлегебез мөселманнары өчен мөһим яңалык районның имам мөхтәсибен сайлау булды. Бу уңайдан районга Татарстан Республикасы Диния нәзарәте рәисенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча киңәшчесе Рауил хәзрәт Зөфәров, Яршаллы шәһәр имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфуллин килде. Имам мөхтәсиб сайлау җыелышында кунаклар белән бергә район башлыгы Рамил Муллин һәм авыл имамнары да катнашты. Моңа кадәр районның имам мөхтәсиб вазифасын зур җаваплылык белән башкарган Расих хәзрәт Каюмов шәхси үтенече буенча бу вазифадан азат ителде. Бер үк вакытта районның аксакаллар шурасын җитәкләгән Илемтә мәчетендә имам хатип та булып эшләгән Расих хәзрәт турында җылы фикерләр генә әйтелде. Расих хәзрәт, инде әлбәттә бу вазифаны тапшырсагыз да, безнең арабыздан китмисез. Шулай ук инде почетный мөхтәсиб дигән инде сүз бар бездә, районнарда бар ул, шулай өлкән булган мөхтәсибләр арабызда кала. Алар инде җыеннарның түрендә, алар инде иң беренче киңәш бирә торган затлар, әлхәмдүлилләh, юлын күрсәтә торган затлар, Аллаһ рәхмәте фазлы илә. Расих хәзрәт Каюмов күп еллык нәтиҗәле хезмәте, милләт ара һәм дин ара дуслыкны үстерү, дини мирасны саклау өлкәсендә куйган тырышлыгы өчен Татарстан Диния нәзарәтенең бердәмлек медале белән бүләкләнде. Район башлыгы Рамил Муллин җирлегебездә ислам динен таратуда, халыкка әхлак тәрбиясе бирүдә куйган хезмәте өчен Расих хәзрәткә рәхмәт хаты тапшырды. Мөслим районы имам мөхтәсибе вазифасына Татарстан Диния нәзарәте рәисе Камил хәзрәт Сәмигуллин тәкъдиме нигезендә ачык тавыш бирү юлы белән Илгиз хәзрәт Сунгатуллин сайланды. Ул Алабуга шәһәрендә туып үскән, Әлмәттә мәдрәсәдә, Казанда Россия Ислам университетында белем алган. Бүгенге көндә Болгар Ислам академиясының 3нче курсында укый. Яршаллыдагы Ихлас мәчетендә имам хатип вазифасын башкарган. Илгиз хәзрәтнең региональ һәм Россия күләм фәнни конференцияларда актив катнашуында әйтергә кирәк. Үзенең мәхәлләсендә бик матур гына, бик актив кына эш алып бара торган, шундый гыйлемле җитәкче, ияртүче, мәхәллә җитәкчесе, ярдәмчеләре булса, кырында бергә эшләсәләр, бердәм булсалар, иншаллах, эшләре Алга китәчәк. Чөнки егет эшем мәгънәсендә ул тырыш егет, ихласлы егет. Шуңа күрә бердәмлек кенә кирәк һәм бергә хәрәкәт итәргә кирәк, иншаллах. Һәм инде һәр баршабызга да Алла субханаһу ва тааля ихласлык бирсен. Инде иң мөһим әйбер бүгенге көндә кем генә булмыйк, нинди генә дәрәҗәдә утырмыйк, нинди генә гамәлләр кылмыйк, нинди генә эш белән шөгыльләнмик, иң мөһим әйбер хәзерге көндә ул да исә ихласлык. Ихласлыгыбыз була икән, Аллаһка якынаябыз. Ихласлыгыбыз була икән, гыйбадәтебездә, намазыбызда, Куан Коръәнебездә камил булачак һәм әлбәттә ки безнең күңелебезгә, калбыбызга тәэсире булачак. Район башлыгы яңа сайланган имам мөхтәсибне җирлегебездә дини вазгыятьне туры юлдан алып баруда хакимият органнары һәм имамнар белән бергәләшеп эшләргә чакырды. Җаваплы вазифасында уңышлар теләде. Бүген сайлаган хәзрәтебез дә инде шушы җирлек кешесе булсын иде. Инде Алла тарафыннан насыйп итер, тормыш кылып шушында хезмәт итәргә, аиләсе белән шушы җирлеккә килеп, шушы җирлек кабул итеп, шушы җирлекне үзе кабул итеп, инде матур эшләп китсә, алхамдулилlah, бу нур үстенә нур булыр. Әлфинар Ногманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Яңа уку елы башлануын балалар гына түгел, әти-әниләр дә дулкынланып көтә. Балам ничек укыр, яңа фәннәрне үзләштерә алырмы? Әлеге сораулар белән бергә әти-әниләрне баланың ничек туклануы да борчый. Әти-әнисе көн дәвамында эштә булган баланы кайнар ризык әзерләп көтү торучы юк. Ярыйла, бала алдан әзерләнгән ризыкны җылытып ашаса. Район мәктәпләрендә балаларны тукландыру мәсьәләсе хәл ителгән. Базы мәктәпләрендә укучылар 4нче ел инде 2 тапкыр ашатыла. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Россия Федерациясы президенты карары нигезендә быелгы уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары бер тапкыр бушлай ашатыла башлады. Мөслим мәктәпләрендә төшке аш бушка бирелә. Башлангыч сыйныфларда төшке аш бер көнгә 51 сум 85 тиенгә төшә. Әлеге сума әти-әниләрдән алынмый, аны хөкүмәт түли. Әти-әниләр теләкләре буенча безнең инде балаларга, урта мәктәптә укучы балаларга 2 тапкыр ашату каралган. Беренче ашатуны әти-әниләр хисабыннан үткәрсәк инде, икенче ашатуны хөкүмәт бушка тәэмин итә.
Башлангыч классларына без министерстводан төшкән бердәм меню буенча ашатабыз. Аларның өстәлләрендә кофейный напиток, какао эчемлекләр һәм җиләк-җимешләрдән алма, банан, грушалар бар. Әти-әниләрнең теләген исәпкә алып, база мәктәпләрендә башлангыч сыйныф укучыларын да 2 тапкыр ашату оештырылган. Ашханәгә балалар махсус график нигезендә беренче дәрестән соң керә башлый. Иртәнге ашка укучыларга ботка бирелә. Төшке аш вакытында балалар итле кайнар ризык белән туклана. Укучылар инде бердәм меню нигезендә тукланалар. Без инде график оештырдык аларга. Шуңа график буенча керәләр ашарга. Һәм ашату бик туклыклы дип саныйбыз инде. Беренче ашка бутка, икенче ашка безнең икенче ризыклар һәм итле ризыклар инде гадәттә һәм салат. Шулай ук башлангыч сыйныф укучыларына өстәмә безнең җиләк-җимешләр дә бирелә. Укучылар бик яратып ашыйлар, барысы да 2 тапкыр тукланалар. Мин бик ашарга яратам. Столовыйда тәмле пешерәләр. Башта ботка бирәләр, аннан соң фрукты, аш, чәй. Тәмле. Парда әйберләр пешерелә. Һәм алар бик тәмле. Бездә 2 тапкыр ашаталар. Беренче питание ботка бирәләр, икенче питание гарнир белән итле ризык. Бу ихтимамга безгә бик нык рәхәт, чөнки без өйгә кайтып йөрисек безгә. Монда ашыйбыз да и консультацияләргә кереп китәбез. Кичә башлангыч сыйныф укучылары иртәнге аш вакытында манны боткасы белән тукланды. Ботка янына ипи белән сыр һәм сөтле чәй бирделәр. Балалар ботканы санаулы минутлар эчендә юк итте. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә төшке аш вакытында кердек. Биредә тавык кәтлите белән дөге боткасы әзерләнгән иде. Кайнар ризык янына кәбестә салаты, ипи, лимонлы чәй һәм груша да бирелде. Минем кызым быел беренче сыйныфка укырга керде. Безнең ашханәбездә, мәктәбебезнең ашханәсендә укучыларны 2 тапкыр кайнар ризык белән тукландыру каралган. Без моның өчен бик шатбыз. Обед өлеше аларга бушлай каралган. Без әти-әни буларак, күп кенә әти-әниләр инде менә алар эштә булалар. Балаларга 2 тапкыр кайнар ризык белән туклану бик яхшы дип уйлыйм. Хөкүмәтебезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мөслим урта мәктәбе ашханәсенең быел уку елын яңартылган, ремонтланган хәлдә каршы алуын да әйтергә кирәк. Мәктәптә уку гендерлы формада оештырылу сәбәпле ашханәдә 2 өлешкә бүленгән. Егетләр һәм кызлар аерым бүлмәләрдә туклана. Мин килдем беренче класска сагынып. Монда бик тәмле ашарга бирәләр. Монда кунып каласым килә бик. Нәрсә ашаталар? Балык котлеты, бәрәңге боткасы, кара боткалар, сырлар, әпиләр, фруктылар. Бик тәмле. Көн сайын безгә төрле җимешләр, булочка, печеньелар көн сайын биреп кенә торалар. Мин рәхмәт әйтәсем килә поварларга һәм бөтен ашханәдә пешергән кешеләргә. Бик зур рәхмәт. Бүген иртән без ботка белән кофе эчтек һәм бик тәмле булды. Безнең поварларга рәхмәт әйтәс килә. Алар шулай тәмле пешергән өчен. Обедка без котлет белән пюре ашыйбыз. Җиләк-җимешләр бирәләр. Поварга, директорга, бөтен мәктәпкә рәхмәт. Бик тәмле пешерәләр. Туклану республика буенча бердәм меню нигезендә алып барыла. Меню һәр мәктәпнең сайтында урнаштырылган. Балаларның бүген яки атна дәвамында ничек туклануын һәркем кереп карый ала. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Сентябрьнең 3-нче якшәмбесендә Урман хуҗалыгы хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Һөнәри бәйрәмнәре алдыннан Әлфинур Ногманова Мензәлә Урман хуҗалыгының үз участок урманчылыгы эшчәнлеге белән якыннан танышып кайтты. Усы участок урманчылыгы 12423 гектар мәйдан били. Урманчылык 3 техник участокка бүленгән. Бу сезонга билгеләнгән эшләрне нигездә төгәлләгәннәр. Аллаһка шөкер, быел инде без үзебезгә җиткергән планнарны төгәлләдек тә була. Менә әзгенә калды диләнкләр ярасы, инде әзрәк калды. Киләсе ел өчен утыртасы участокларны сөреп куясы калды 20 гектар. Алла бирсә, аларны да башкарып чыгарып торабыз. Бер мөмкинлекләр дә бар. Трактор бар, сабаннар бар, эшләр бар, Аллаһка шөкер.
Гомумән, урманчылар күп төрле хезмәт башкара. Яшел хәзинәне яшәртү, кыр ышыклау паласалары утырту бара. Урманнарны янгыннардан, рөхсәтсез агач кисүдән саклау кебек эшләр белән дә шөгыльләнә алар. Элекке еллардагы кебек агач урлау күзәтелмәсә дә, ут күздән саклау буенча уяулык сорала диләр. Шуып түкмәсеннәр, агач не кисмәсеннәр, урлашмасыннар өчен шул шактан карап торыш инде минем күбрәк вазифам. Очистка, осветление йөрибез без. Делянка атпайтабыз инде. Быел көндә менә пожарларны безнең ни, хәзер куркынычлык бар, пожар куркынычлыклары курылык барды. Шуның аркасында без 53 километр мин полоса. Менә былтыргысы булды, быел обновление булды инде. 5 километр яңа мин полоса сыздык инде. Быел урманнарда 26 гектар майданда, Мөслим авылы янындагы чокырлы үзәнле урыннарда 9 гектарда агач үсентеләре утыртканнар. Узган елларда утыртылган посадкаларны да даими карап тәрбияләп торалар. Агачларны сирәкләү, кисү эшләре дә бара. Усы урманчылыгы питомнигы Татарстанда билгеле. Моннан 3 ел элек коллектив республикада 1нче урынны алган. 1 гектардан артык майдан биләүче питомникта чыршы, нарат, каен, тупыл үсентеләре үстерәләр. Чәчүле кырлыкны урманчылар үзләре әзерли. Питомникта сезон эшләре инде төгәлләнгән. Элек биредә төрле авыллардан килеп 7-8 кеше эшләгән булса, соңгы 7 елда Рита Канонова бер үзе тарта бу авыр йөкне. 1 октябрьгә чаклы сезон инде. Авыр булса да инде эшлисең, кеше килсә ни, алмашка. Хезмәт хакын вакытында бирәләр. Утын инде бирәләр ансында бушка. Үзләре китереп бирәләр, кисеп. Урманчылыкта кем белән генә сөйләшсәң дә үзләренә алмаш кадрлар булмауга борчылу сизелә. Урман караучы һөнәре алырга теләк белдерүчеләргә кызыгырлык шартлар бар икән бүген. Яшь белгечләр кирәк, урман караучылар кирәк. Безнең инде Лобянда бар урман хуҗалыгы техникумы, колледж дип аталган хәзерге вакытта. Шунда менә теләге булучыларга, пожалуйста, кирәкләр инде үзебез дә барып урнаштырабыз. Аларны армия сафларыннан кичектереп торалар. Укырга керткәннәрне аларга общежитие бар, стипендия бар. Туган якның яшел байлыгын киләчәк буыннар өчен саклаучы урманчыларны, тармак ветераннарын һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, авыр да, җаваплы да эшләрендә уңышлар телибез. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә умартачыларның семинары узды. Анда умартачылык буенча баш зоотехник Минле Мәрьям Саламаева, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре, умартачылар катнашты. Тулырак Лилия Шәймиева. Быел традицион семинар Тамьян авылында 50 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнүче Гомәр Мәрдәновның ихатасында узды. Үзенчәлекле технология нигезендә эшләүче Гомәр абыйның әллә нинди төрдәге умарталары бар. Башкалардан аермалы буларак Гомәр абый Аланг Строт Рут технологиясына өстенлек бирә. Сүтү конструкциясе белән эшләнгән монда өялар кортлар өчен дә, умартачы өчен дә бик уңайлы икән. Әнә теге бәләкәйләре Ражидилан дигән француз уйлап тапканда, ошап китте. Журнал инде, Пчеловодта журналы постоянно алам. Элек газетасында аладыр, мансыз каядыр югалды хәзер. Кайбер әйберләрне үзең килисең инде. Тубаллар, кондуктор шуның әйберен ансын инде җитешә алмый башлыйсың да. Уйлый башлыйсың ничек эшләргә. Райондашларыбыз умартачылыкка ныклап тартыла. Күбесе бу шөгыльне әти-әниләреннән, әби-бабайларыннан мирас итеп алган. Умартачы булырга теләүче кешегә беренче чиратта теорияны өйрәнергә кирәк. Без һәр елдагы шәйендә менә шулай матур көз айларында умартачылар беткәч, умартачылар җыелышып үткән эшләргә анализлар ясап, анда практика белән уртаклашып, шулай җыелышабыз инде ел саен. Безнең инде әти-әни умарта асрадылар гомер буе. Без бәләкәйдән умарта карабыз дигән үзебез. Менә 2005 елдан үзем шөгыльләнә башладым инде. Шул үземә кызык өчен бер шөгыль. Авыл хуҗалыгы культураларын чүп үләннәренә һәм корткычларга каршы акылаганда бал кортларның зыян күрмәве дә зур роль уйнагандыр. Бу эш кичке якта. Кортларның эшеү тукталгач кына технологик таләпләр нигезендә башкарылды быел. Үзенчәлекле аерым система белән, аерым технология белән эшли. Безнең районда умартачылар бит инде 12 рамлы Даданский обычный умарталар белән эшлиләр. Гомәрнең эшләү технологиясе гел икенче төрле. Шуңа умартачыларның да киләсе килгән иде, карышлары килгән иде. Бик поучительный семинар бара, әйбәтләп аңлата. Быелгы төсле бал 14нче елда менә соңгы тапкыр мондый әйбәт бал булды. Умартаның саны
ике генә тапкыр бараның, керткәндә һәм чыгарганда, аның һәр вакыт саны үзгәреп тора. Хәзер монда каядыр бер 55 булырга мөмкин. Ну, можете үзегез санарга. Быел уңыш әйбәт булды. Умартаның саны да артты. Бер умартадан быел 40 килограмм süтай бала алынды. Умартачыларның фикере бер. Балкортлар өчен тотрыклы климат булдырылучы ояларга өстенлек бирү кирәк. Гомумән, умартачылар өчен семинар бик файдалы булды. Фикердә алыштылар, тәҗрибәдә уртаклаштылар. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә төзекләндерү ремонт эшләренең тукталып торганы юк. Социаль учреждениялар яңа төсала, яңа парклар барлыкка килә һәм әлеге эшләрнең барысы да халык белән киңәшләшеп, уртак көч белән башкарыла. Шуңа дәлил яшьләр спорт комплексын территориясын төзекләндерү буенча фикер алышуга җыелды. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. 2 атналык яшьлек спорт комплексын төзекләндерү буенча фикер алышу булды. Чарада катнашкан яшьләр үз фикерләрен җиткерде, тәкъдимнәрен әйтте. Казан архитекторлары фикерләрне исәпкә алып, үз проектларын тәкъдим итте. Здесь у всех были правильные вопросы, мы постараемся добавить. Конечно же, есть ограничения, с которыми мы всегда сталкиваемся. Постараемся выполнить все по максимуму, внести корректировки. Мы всех услышали, все запомнили, все записано, и как на видео, как и на бумаге. Архитекторлар төркеме спорт комплексының күп өлешен балаларга бирергә тәкъдим итә. Балалар өчен спорт мәйданчыгы 3 яшь категориясы буенча бүленәчәк. Велоспорт һәм самокатларда йөрү өчен экстрим парк булачак. Ял итәр өчен беседкалар, тагыннар урнаштыру күздә тотыла. Яшьләрнең күпчелеге әлеге фикерләрне хуплый. Мондай площадка барлыкка килү бик сөенеп кабул иттек. Мөслим халкы бик сөендек. Яшьләр аеруча. Архитектор күрсәткән проект бик ошады. Мин уйлавымча, берничә генә нәрсә өстәргә кирәк. Балалар мәйданчыгында якты төсләр кулланырга киңәш ителде. Трибунаны яңартырга, электрон табло куярга дигән тәкъдимнәр яңгырады. Индивидуаль спорт төрләренә игътибарны арттыруны сораучылар да булды. Күп үзгәрешләр барлыкка килгән, ләкин дә инде безнең Мөслимдә булай гулять итеп йөрү җирләре генә, ял итү зоналары бик күп. Шуңа күрә бренди спортивныйрак площадка күз алдына китергән идек без. Экстремальный парклар, күпчелек яшь-үсмерләр өчен булыр дип өметләнгән идек. Ләкин дә барбер шул детский площадкаларга һәм инде футбол зонасына күпчелек внимание күрсәтелгән. Инде моннан соң тагын да яхшырак проект булыр дип өметләнәбез. Халык фикерен исәпкә алып, проектка үзгәрешләр кертеләчәк. Исегезгә төшерәбез, яшьлек спорт комплексы 2007 елда кулланылышка тапшырылган иде. Наталья Фишман төркеме биредә паркларны яңарту программасы нигезендә төзекләндерү, ремонт эшләрен алып барачак. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кызурлау гадәте күп милләтләрдә бар. Мәсәлән, Кыргызстанда ул әле һаман да саклана. Чечен Республикасында бу закон белән тыелган. Татарда бу гырыф гадәтне күбрәк уен итеп кабул итәләр. Әлек кызурлау уен гына булмаган, күп кешенең тормышын да үзгәрткән. Шушы темага Ташлыяр авылыннан гыйбрәтле репортаж. Ташлыяр авылы музеенда күп нәрсәләр бар. Мәсәлән, биредә тулы бер гаиләне ачлыктан алып калган киле күрергә була. Аның хәтта төйгеше дә сакланган. Менә 40-нчы елларда алып барылган гарәп телендә шәхси көндәлек. Менә 70-нче ел хатлары. Шушында ук борынгы хайван сөякләре, сандык, шигүләр. Шигүле япма аерым игътибарга лаек. Моның инде тарихы инде бик үзенчәлекле. Яни инде менә кияүгә чыгарга әзерләнгән булган инде шакмак егетенә. Ләкин инде Ташлыяр егете шакмак егетеннән алда җитешеп аны урлап алып кайтып китә. Шулай итеп, әнинең башка егеткә атап чигелгән бер нәрсә инде Ташлыяр авылына төшә. Яшь чаклар, 2 яшь йөрәк, өйләнешеп матур гаилә корасы гына, бәхет уч төбендә кебек. Ләкин ул вакытта 20 яшьлек Фалия апа тормышының асты өскә килә. Эш шунда ки Шуганка авылының матур кызын сөйгәне түгел, ә бөтенләй башка егет урлап алып китә. Хәзер күрше туганы килде дә әйдәгез ди, орчарга ди, әйдә Фалия синдә ди. Мен бер катлы җүләр утырдымда киттем. Беш ул киеп кайтып киттеләр инде мен. Шул таң атканда сәгать 3-тә монда кайтып кердек. Аның әниләре, әтиләре әзерләнеп торганнарны өстәлләр әзерләп. Мәрхүм Рафаэль абыйның яшь чакта сөйгән кызы була, ләкин аерым сәбәпләр аркасында алар бергә була алмый. Шуның өчен ул Фалия апага өйләнергә уйлый һәм аны урлап алып кайта. Гаиләдә ир бик кырыс, шул ук вакытта дөрес кеше була. Балаларын да кеше булыгыз дип өнди.
Bir ikinci günlük oğlu gelgen ideyim. Meyde koytabız deyip men oturam. Ve şundan yoluna başladılar indi. Oğlu yenimiz ki benim sumak bir katlı yuvaş. Opayım barbar elekke zaman kiyevden koytu neyi bitindi ol. Gayip sumağı. Opayım barbar kiyevden koytarlar diye koytkan diye eterler indi Allah kolasın mı diye. Mine şundan kaldım. Kiyevge kitkende ona 2 yıl yarım uçraşıp yürügen sügen yarı uzatıp kala. 2 günden birine bilen çörüge bardak indi kadir. Orbalar, otlar bilen, kız zingeleri, motor ittirip kilim bulup düştüm indi yangadan. Şol sağında şol yegetim. Kapatımda opaların kapatımda meni uzatıp kaldı. 2 yıl zarım жүрген egen. Бүгінгі тұрмышын мақтап туя алмай Фали апа. Муллықта яшибіз. Бүтін нәрсе бар, Аллахқа шүкір. 3 баламда бик әйбәт, ikisi мында ауылда, бірсі Яшаулыда яши. Оныкларым килеп йөри. Әлемәтлек кенә мактанырлык түгел ди ул. Birine әзерләү, кыз урлау. Хәзерге заманда татарда кыз урлау гадәте юк бугай инде. Шул кызык өчен генә спектакль куялар. Әмма мәсәлән, Таҗикстанда бу гадәт әле дә саклана. Кызларның тормышы шелпәрәмә килә. Аларны закон да якламый. Әмма Чечен якларында кыз урлаган өчен төрмәгә эләгергә мөмкин һәм бу хаклы да. Мондый гореф гадәтләребез булсын, аларны белергә кирәк. Ләкин алар турында тарих битләреннән генә белсәк, бәлки әйбәтрәктер. Ләйсән Сабирова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Муслим кунакчыл җирлек шуны белепме икән, кунакларда Ешкиле районыбызга, шушы көннәрдә Башкортстанның Туймазы районы ветераннары килде җирлегебезгә. Туймазылыларның Муслимгә сәяхәте һәм сәяхәтнең максаты турында алдагы сюжетта. Башкортстанның Туймазы районыннан килгән кунаклар Хәзинә ансамбле коллективы булып чыкты. Өлкәннәр күрше республика аерым алганда чиктәш районнар Актаныш һәм Муслим белән танышырга килгән. Өлкәннәр Актаныш районының Әнәк авылында Бабайда кунакта музейын караганнар, аннан Муслимгә килделәр. Бүген бездә Башкортстанның Туймазы шәһәре ветеран активы кунакта. Без алар белән очраштык, таныштык һәм Муслимыбызның истәлекле урыннарын күрсәттек. Кояшлы Акта булдык. Музейда менә бу хәзерге моментта библиотекада. Гомумән безнең Муслимыбызда күрсәтерлек, карарлык, әйбер җитәрлек. Алар инде аңа инандылар һәм хәтта шаккаттылар дисәк тә дөрес булыр. Ветераннар оешмасыннан Адонис Музагилович Файзуллинның ияте белән безне чакырдылар. Безне күрсәтергә Татарстанны. Без инде ветераннар оешмасында оешканбыз, яшәп ятабыз. Фольклорларда, конкурсларда бөтен җиргә катнашырга җөрибез, тырышабыз. Экскурсияларга чыгабыз. Башкортстанда күрәбез, Татарстанда күрергә тырышабыз. Бүгенге көндә бик шатбыз. Biz bulduk bugün erten üç çıkıp bitinde Aktaныш rayonlarını koradık. Enek degen avulga kirdik bitti. Mintimer Şaymiyev'nin tuğan avulunu gördük. Хәзинә фольклор ансамбле өлкәннәр төрле бәйгеләрдә актив катнаша икән, мөслимләргә дә җыр бүләк иттеләр. Ансамбль вәкилләре туган якны өйрәнү музеенда, китапханәдә, батырлар йортында булды, мөслимдәге үзгәрешләрне күреп сокланды, җирлегебезне Мәскәүгә тиң дип бәяләде. Ең көзге ташланғаны матурлық, чисталық, урамда бір шөп көрінмес. Ол ық бойының ішлеген ішлері анда шул қадар матур. Міне бізге шул қадар ұшады. Нәрсе дейіп кіне әйтіп аңғартайым енді шул қадар шул матурлықына. Ұшады, нық ұшады. Міне даже yazып қойылған тегі баннер дейлермен нәрселер, онда да татарша yazып қойылған. Ничек нинди кагыйдалар, ничек буларга тиеш бала чага дип. Туймазылылар белән бергә Актаныш районы вәкилләре дә килде. Актаныш район газетасының элекке редакторы Нурулла Нурлыев та Муслимнән алган тәэсирләре белән уртаклашты. Европага якыная барайсыз икәнсез. Күптән күрәсе килгән иде. Бу ак буе тирәсен шул кадәр матур итеп үзгәрткәнсез инде. Ул Савантой урыны менә. Гомумән без Муслимнән шундый Hatta biz былтыр барган идек Сабар айына. Кайыр мәсьәләсе хәтта Сабар айында уздыргансыз. Шуңа сөенеп йөрибез. Менә музейда булдык, китапханада булдык, хәзер менә батырлар йортында. Монсы бөтенләй безгә яңалык. Әле менә күп җирләрдә йөргән бар. Бу инде Казанда булырга мөмкин, яисә Мәскәүдә мондай йорт батырлар йорты нашлай эшләнгән. Бу гомумән авыллар өчен, авыл районнары өчен нык кирәк әйбер.
Шушы көннәрдә Мөслим тагын кунаклар көтә. Татар әдәбияты көннәре кысаларында җирлегебезгә бер төркем язучылар киләчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Оста куллы райондашларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез. Нәрсә генә ясамый һәм нинди генә чимал кулланмый райондашларыбыз. Яңа Карамаладан Диләрә Низамова газета битләреннән вазылар, савыт-сабалар ясый. Матурлык тудыручы Диләрә ханым турында алдагы сюжетта. Әллә нинди уңган булган кешеләр яши арабызда. Яңа Карамал авылында гомер кичерүче райондашыбыз Диләрә Низамова да шундыйлар рәтендә. Аның өендә үзенчәлекле кәрзин күреп шаккаттык без. Нәрсәсе белән гаҗәеп икән дисезме? Бу кәрзин авыллыклары газетасыннан ясалган. Аны ясау өчен 500 дәнә гәҗит битен кулланган Диләрә. Кәрзинне инде без аңа бер гәҗит бите алабыз. Бер гәҗит битеннән 4 менә мондый өлеш чыгарам инде мин 4 өлештән һәм бәйләм энәсе кулланып шушындый таякчык ясала. Менә бу вазаны эшләр өчен инде мин 900 дән ничә таякчык кулландым. Декоратив гамәли сәнгать төре белән Диләрә кечкенәдән шөгыльләнә. Тормыш иптәш Айдарга кияүгә чыга да авылга килен булып төшә. Кайнананың да кайнанасы була ул килен булып төшкәндә. 3 буын бергә дус тату булып гомер кичерә алар. Диләрә килен белән бик тату яшибез, Аллага шөкер, әниле кызлы кебек. Әле без 3 буын бергә яшәдек. Минем Биянайда барый. Биянай Нәҗибә исемле 5 ел бик тату яшәдек. Беребезгә беребез активтә эндәшмәдек, Аллага шөкер. Май шүлмәге тышыннан күренгән кебек аларның ихаталары өйләренә килеп керсәң дә ялт итеп тора. Бик матур итеп яшиләр һәм инде кул эшләренә дә бик оста бу гаилә. Кул эшләр эшләгәндә дә бик матур итеп бер-берсенә ярдәмләшеп, тиз генә эшләп куялар. Кәрзиннәр эшләгәндә инде мин төрле кул астындагы әйберләрне кулланам инде. Аңа төрле табаклар менә банкаларында кулланам, төрле формалар чыгарып була инде аннан. Йоршалы шәһәрендә бухгалтер һөнәрен үзләштереп, авылда хуҗалыкта бухгалтер булып эшли башлый. 1 ел эшләгәч, күңелемә ятмаган һөнәр авыр дип, Йоршалы шәһәренең нәфис графика факультетын тамамлый. Бүген Диләрә Күбәк мәктәбендә технология фәнен укыта. Бер үк вакытта авыл китапханәсендә җитәкли. Гәҗиттән ясалган шкатулка вазаларының төгәл генә санын да белми. Күңел яткан һөнәр булгач, яратып, чын йөрәктән эшли Диләрә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – стать на правильный и безопасный путь. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. Остались вопросы? Приходи в Центр поддержки самозанятых. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто.